Яңалыққар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? 97 көп ішлеу. Ұлы үйреклі Мансур Миңнуллинға 90 еш. Ставить под бабушку. Необходимости зафиксировать ее ноги. Ятаққа біріккен ауруларны қарау зор төзімлік һәм тәжірибе сұрай. Эти порты в нашем городе, они появились и вообще были построены в рамках нефтяниками, в рамках программы развития хоккея на юго-востоке Республики Татарстан. Темір аяқта шуарға яратушыларға әлметтегі мүмкінліктер. Әлмет районында бүгін барлығы 750 ветеран яши. Шуларның 30-ы суғыш ветераны. Бәхеткә тарихыбызның мөһим өлешен тәшкил иткән бөек ватан сугышы чорының тере шаһитләре белән безнең күреп аралашу мөмкинлеге бар һәм аңардан Алсу Әмиров файдаланды. Сәбәбе шәһәребездә яшәүче тыл ветераны Мансур Миңнуллинның 90 яшьлек юбилее. Мансур абый, исәнмесез? Сезне олы юбилейгез белән тәбриклибез. Менә болай гына, хәзер коронавирус бездә, тагын булна. Без гырланабыз шундый кешеләр белән. Сезгә исәнлек, саулык. Мансур Миңнуллинны 90 яшьлек юбилей белән котларга Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагманов үзе килде. Юбилейга изге теләкләрен ветераннар советы вәкилләре дә җиткергә ашыкты. Нинди поручение безгә бар? Шükür Allah'a, rahmet etti bizge. Бик Allah'a şükür. Мансур абый үзе апас якларына Дәвиш дигән авылдан, аны 3 айдан әбисе үстергән. Аннары әтисендә сугышка алганнар. Ширек бәрәңге Зөя елгасы буенда әкәм-төкәмнәр ашап исән калдык дип искә ала ул сугыш елларына туры килгән балачагын. Мансур абый үзенең яшьлек хатирәләреннән ат чаптыру турында сөйли башлагач, аның кәефләре күтәреп китә. Ул бит Сабан туенда 4 тапкыр катнашкан икән. 25 at, bizim koysa avlu sayın ziyalatır, 25 штук at. Zibereler ettiği jultar, sırılıyor. Şu ben geldim, ikinci geldim indi, gelip bitalmadı bir neşeye. Şu anda bireylerin dedik, javluklar neler tutururlar atlayında, şu bulayında. Evet ne persiyatlık geç götürüp alayındı. Булганына канагать. Шушы сүзләрне Мансур абый еш кабатлый. Янда якыннары, тормыш иптәше, балалары, оныклары, оныкчыклары. 97 yaşı көп işlev. Ağır işler geldi ömür boyunda. İşledim innik. Гомере буе авыр эшләрдә эшләгән героебыз хәрәкәтнең сәламәтлек нигезен тәшкил иткән ачык белән. Бүген дә ул эшләр командасында булырга атлыгып тора. Olay jergeçten ne Allah'a şükür. Hadi bir tur yaş taybet. Olay jergeçmin Allah'a bir şükür. Sizge de şükür. Siz de isen sağ olunuz, taza olunuz, şirlemeyiz. İsenlik bütünü seçli. İsenlik baylık. Алсу Әмиров, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гомер көзен берәүләр аяк өсте каршыласа, икенчеләрне сызланулы сынаулар аша үтү язган. Соңгылары үз хәсрәтләре белән ялгызлары да калырга мөмкин. Андый очракта кая барырга? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Ставить под бабушку. При необходимости зафиксировать ее ноги у себя между колен. Ну как удобно. Ятакка береккән авыруларның карау зур түземлек һәм көчтән тыш тәҗрибә дә сорый. Шуңа күрә содействие үзәгендә хезмәт куярга теләүчеләр эш барышында кирәк булуы мөмкин булган алымнарга манекен ярдәмендә һәм бер-берендә өйрәнә. Араларында Эльвира Җамалетдинова да бар. Кайчандыр балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән Эльвира ярты ел элек бирегә эшкә урнаша. Элеккеге хезмәте белән чагыштырганда олылар белән эшләве җиңел икәнен күреп гаҗәпләнә. Сложновато, как бы. Но потом привыкаешь все равно к человеку. Общаешься с ним, столько времени, считай, проводишь, он к тебе привыкает, и ты к нему привыкаешь. Содействие үзәге халыкны социаль яклау идарәсенең опека үзәге белән бергәләп эшли. Биредәге 38 белгечлеккә якынча 2 авыру туры килә. Опека үзәгенә мөрәҗәгать иткән әлмәтлеләр шулай итеп якыннарына караучы табалар. Моннан тыш социаль яклау идарәсе аркылы караучылары булмаган яки балалары читтә яшәгән пенсионерлар да шәхси ярдәмчеле булалар. Ратифа Нагманова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Татарстанда үлем күрсәткечләренә анализ ясалган шәһәр һәм муниципаль округлар халык саны буенча бер төрле шәһәр районнар буенча күрсәткечләр өйрәнелгәннән соң Сәламәтлек саклау министрлыгында үлем күрсәткечләре югары булган районнарны атадылар. Бу Казан, Яршаллыга караганда Лениногорский, Буа һәм Питрәчтә үлем күрсәткечләрендә аерма 42%. Халык 30 меңнән кимрәк районнар арасында иң зур үлем күрсәткечләре Мөслим, Кама тамагы, Чүпрәле районнарында. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирусның 412 яңа очрагы теркәлгән. Бу пандемия башланганнан бирле республикада теркәлгән рекордлы күрсәткеч. Яңа ел башыннан бирле республикада COVID-19 йоктыруның 4328 яңа очрагы теркәлгән. Шулай итеп, 2022 елның 28 гыйнварына пандемия башланганнан бирле республикада авыруның 47030 очрагы рәсми расланган. Хәрәкәттә бәрәкәт ди халык кешенең гомер озынлыгына һәм сыйфатына сәламәт һәм актив яшәү рәвеше уңай тәэсир иткәнен белгечләр һәрвакыт әйтә килә. Бу фикергә колак салучылар соңгы елларда артуы куандыра да. Мисал өчен, Әлмәттә ял көннәрендә шугалакка бару күп кенә гаиләләрнең традициясенә әверелде. Шәһәрдә моның өчен бар шартлар да тудырылган. Тимер аяк ташуы күңелле вакыт уздыру гына түгел. Бу процесстан уңай нәтиҗәне профессиональ булмасагыз да тоярга мөмкин. Теләсә нинди физик активлык кебек үк тимер аяк ташуы гадәти тормышта катнашмаган мускулларны үстерә һәм ныгыта. Бу шулай ук координацияны, буыннарның хәрәкәтчәнлеген яхшыртуда, осанканы төзәтергә ярдәм итә, физик сыйфатларны үстерә, иммунитетка һәм гомуми хәләткә уңай йогынты ясый. Тагын шуңалакта яңа танышлар табарга һәм кәефне яхшыртырга мөмкин. Нефтьчеләр мәйданында урнашкан зур шугалак мәйданчыгыннан тыш күп кенә спорт комплекслары да мондый хезмәтне күрсәтә. Монда бозда шуы өчен әлмәтлеләр үз районнарыннан ерак китми хоккей тартмаларында куллана ала. Калабызда ачык һавада 14 шугалак эшли. Алар районыбызның күп кенә торак пунктларында да бар. Эти корты в нашем городе, они появились и вообще были построены в рамках нефтяниками, в рамках... Бу кортлар безнең шәһәрдә Татарстанның көньяк-көнчыгышында хоккейны үстерү проекты кысаларында нефтьчеләр тарафыннан барлыкка килде. Аларның финанс ярдәме белән хоккей командалары өчен экипировкалар бүлеп бирелә. Продолжается финансовая их подпитка, в каком плане выделяется ежегодно хоккейная экипировка для детских команд. Ябык һәм түләүле мәйданчыклардан аермалы буларак сезнең арттан беркем дә күзәтмәячәк. Шуңа күрә куркынычсызлык хакында онытмаска кирәк. Шугалакта шуырга яратучылар өчен үзегез белән тимер аяк һәм яхшы кәеф алып, үзегезгә якын булган адрес буенча гына килергә кирәк. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда эпидемиологик вәзгыять аркасында 4 мәктәп тулысынча ябылган. Бу хакта Татар информ агентлыгы республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәтенә сылтап хәбәр итә. 120 мәктәптә кайбер сыйныфларда дәресләр үткәрелми, авыруның күпләп таралуына юл куймау максатыннан 4 мәктәп тулысынча ябылган. Биредә Минзәлә һәм Зей районнарындагы берәр, Лаиш районындагы 2 мәктәп хакында сүз бара диелә хәбәрдә. Әгәр мәктәп яки сыйныфта балаларның 20% грипп яисә ОРВИ белән авырып китсә, аларны өйләренә кайтарып җибәрәләр. Сәламәт балалар үтелгән материалны кабатлый. Уку процессын оештыру формасы турындагы карарны мәктәп директорлары һәм Мәгариф идарәсе муниципаль органнары кабул итә. Республикада 466,207 мәктәп укучысы һәм 31801 укытучы көн сайын иртән медицина фильтры уза. Бүген 884, узган елның 1 сентябреннән башлап 36920 укучы иртәнге фильтрны үтмәгән. Әле кичә генә Татарстанда мәктәпләрне дистанцион белем бирүгә күпләп күчерергә планлаштырылмау хакында хәбәр ителгән иде. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Бүгенге киңәшмәдә терлек асрау, сөтчелекне үстерү буенча сөйләшү алып барыла. Азнакай терлекчелегендә нәтиҗәләр тикшерелде. Шуандагы ак майга ияләшкән күселәр. Җәлилдә герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алдылар. Она меня как-то зацепила своими движениями. Безнең кызлар матур көрәш һәм яхшы нәтиҗә күрсәтә. Реклама тизләшәк, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Азнакай муниципаль районының Марс хуҗалыгы базасында семинар узды. Анда терлекчелектә соңгы 6 ай нәтиҗәләре тикшерелде. Әлеге чарада муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин, авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Рамил Исламов та катнашты. Теманың дәвамы алдагы сюжетыбызда.
Марс хуҗалыгы районда иң күп терлек асраучы хуҗалыкларның берсе булып санала. Биредә сөтчелек буенча да алдынгы урыннарны алып торалар алар. Бүгенге киңәшмәдә терлек асрау, сөтчелекне үстерү буенча сөйләшү алып барыла. Марс хуҗалыгы Кәкре елга авылы җирлегендә урнашкан. Ул үз эченә Чуар Абдул, Кәкре елга, Мәндәй авылларын ала. Биредә терлекчелекне алга җибәрү өчен бүтән шартларда тудырылган. Бүгенге көндә хуҗалыкта 1650 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 500 савым сыер. Хуҗалыкта барысы 90 кеше эшли. Беренче вопрос ол животноводство. Быел битене животноводство бик авыррак бара. 2021 елда безнең урожайността кармада бу кадәр әзерләй алмадык. Шуңа күрше районнардан карма бүгенге көндә кайтарабыз, тәгәрмәштән ошатабыз дип әйтергә була. Бүгенге көндә район буенча 153 тонна сөт сауыла. Бу узган ел белән чагыштырганда 10-12 тоннага артыграк дип искәртте авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Рамил Исламов. Безгә инде производствоны төшермичә, бүгенге көндә хуҗалыкта баш сандарын саклап, язга хуҗалыкларның экономикасын алып чыгарга задача куелды. Без шуны бүген Марс базасында күрсәтәбез, ничек әйттереп сатып алып, алган кормаларны бергә кушып, экономия ясап, ашатып, продукция алу турында инде сөйләшәчәкбез. Семинарда авыл хуҗалыгы, терлекчелек, язгы чәчүгә кагылышлы күп мәсьәләләр каралды. Яңа технологиялар хакында фикер алышынды, киләчәккә яңа планнар билгеләнде. Әзерлибез менә шуны бөтенесе кергән инде. Синаж, силос, патыка, мы, ураж, бөтенесе кергән. Менә үзем ашарым. Безотходный технология бердә калмады. Безнең почти где-то 3% кына кала. Цифрлаштыру елына кердек. Безгә шул юнәлештә эшләргә кирәк дип белдерде район башлыгы Марсель Шайдуллин. Тоннага сөт артты, зарплаталар, налоглар да түләнде. Барыбер әле җиңел түгел, әле иң авыры әле алда. Эшлекле очрашу ахырында район хакимияте, авыл хуҗалыгы идарәсе һәм авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүче хуҗалыклар арасында 3 яклы килешү төзелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын Арт-линия сәнгатькә ярдәм фонды шагыйрь һәм музыка исеме астында халыкара музыкаль шигъри фестиваль оештыра. Татарстанда ул берничә шәһәрдә уза һәм 7 концерттан тора. 27 гыйнвар көнне Җәлил бистәсенең Мәдәният сараенда әлеге фестивальнең 2нче концерты булды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Шуандагы ак майга ияләшкән күселәр. Мин шыланны сакларга куштым ала песигә. Җәлил бистәсе Мәдәният сараенда узган очрашуда талантлы яшь шигырь сөйләүчеләр һәм музыкантлар тамашачыларны үзләренең иҗатлары белән сөендерде. Балалар һәм яшьләр даирәсендә Муса Җәлил мирасын популярлаштыру максатыннан үткәрелә торган фестивальдә шагыйрьнең оныгы Татьяна Малышева да катнашты. Ул билгеләп үткәнчә, аның бабасы шигърияттән тыш музыка һәм балаларны бик яраткан. И поэтому вот все его три... Бабамның барлык эш яраткан күренеше бергә очрашу, бу яшь катнашчылар башкаруындагы музыка һәм поэзия мөгаен аның хыялы булган булыр иде. Мин моны тормышка ашырып булуына бик шат. У нас получается это воплотить. Сәхнәгә бер-бер артлы Җәлил һәм Сарман районы мәктәпләре укучылары чыкты. Аларны яшь музыкантлар, балалар музыка мәктәбендә тәрбияләнүчеләр алыштырды. Алар сольный номерлар белән экспромт, тынлы оркестр һәм шатлык татар инструменталь ансамбле составында чыгыш ясадылар. Тамашачылар алдында концертка килгән фонд стипендиатлары, Мәскәү шәһәренең яшь музыкантлары да классик композицияләр башкарды. Башкаручылар да шагыйрьнең иҗатын, бу шигырьне язган вакыттагы кәефен туеп тапшырырга тырыштылар. Илназ Якуповны шагыйрьнең барлык шигырьләре дә битараф калдырмый. Бер шигырьне сойлап алу авыр булды ди ул. Я очень уважаю Муса Джалиля, потому что его наследие увековечилось навсегда, и он сделал очень многое для нашей родины. Концерт вакытында беренче тапкыр Муса Җәлилнең шигыре испан телендә дә яңгырады. Бәйрәм концерты тамашачылар йөрәгендә соклану һәм бары уңай эмоцияләр калдырды. Бүгенге концерт ике сүз белән генә әйтеп бетергесез. Әлбәттә, мондый чаралар безнең бистәбездә бик кирәкле дип әйтәсем килә. Чөнки балалар
Гомумән балалар гына түгел, олы яшьтәге кешеләр дә шушындый чараларга килсәләр, алар рухи яктан нык бай кеше булыр дип өметләнәсем килә. Дүшәмбе 31 гыйнвар көнне Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы үз бузында Омские крылья белән очрашачак. 13 гыйнварда Ишсталь белән уйнаганнан соң кайсы шәһәрләрдә кемнәр белән Әлмәт хоккейчылары уйнаганы турында алга таба. 22 гыйнвар көнне Мәскәүнең ЦСКА аренасында нефтяник белән Звезда матчы узды. Анда 2-3 исәбе белән Әлмәт хоккейчылары җиңде. Ә сентябрь аенда юбилейный бузында очрашканда нефтяник үз бузында оттырган иде. 24 гыйнварда Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы Төмәндә Рубин белән очрашты. 4-4 исәбе белән уен өстәмә 5 минутка күчә. Бер команда көндәшен җиңми. Җиңүче бары булит сериясында билгеле була. Төмәнлеләр 2 тапкыр төгәл булалар. Ә Әлмәтлеләрдән бары 1 тапкыр Максим Криневский гына нәтиҗәле була. 26 гыйнварда матчның беренче периодында командалар бер-берсен тикшерә, көчсез урыннарын эзли. Уенның исәбе бары 2нче периодның 9нчы минутында гына ачыла. 34 минуттан 39 минутка кадәр Ханты-Мансийскалар нефтяник капкачысы Рафаэль Хакимовны 3 тапкыр оттылар. 3-20 минутның башында ук боз хуҗалары тагын бер куркыныч һөҗүм ясый һәм ахыргы 4-1 исәбен урнаштыра. Шулай итеп, Юграк көз көне Әлмәттә җиңелгәне өчен нефтяниктан реванш ала. Чемпионатның беренче этабы тәмамланганчы нефтяник тагын 2 матч сериясе уздырачак. Команды нельзя позволять себе тех вольностей, которые мы стали. Югра кебек команда белән уйнаганда без уенның икенче яртысында ясаган кебек ирекле булырга кирәкми. Без 0-1 алып бардык. Җитди исәп буенча уйныйсы иде, ләкин без яңадан хаталар җибәрә башладык. Урта зонада чыгу күрүдә һәм көндәш безне зонада ябып мөмкинлекне кулланды. Соперник нас скрывал в зоне, хорошо использовал моменты. 24-26 гыйнварда Буа шәһәрендә 16 яшькәчә спортчылар арасында ирекле көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Ярышларда республикабызның 14 районыннан җыелган 240 көрәшче катнашты. Әлмәтне Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең 6 кызы һәм 2 үсмере тәкъдим итте. Безнең кызлар матур көрәш һәм яхшы нәтиҗә күрсәтә. Әлмәткә 5 алтын, 1 бронза медаль кайта. Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш белән шөгыльләнүче 13-15 яшьлек кызлары Татарстанның иң яхшы спортчылары санала. Мәсәлән, Арина Алексеева ирекле көрәш белән 2 ел шөгыльләнә. Ел башында спорт мастер кандидаты нормативын үти. Вольная борьба очень дает много. Ирекле көрәш миңа күп сыйфатлар бирә. Физик яктан рух ныклыгын арттыра, холыкны түзем итә һәм лидерлык сыйфатларын үстерә. Характер становится более стойким. Этот вид спорта дает более лидерские качества. Арина Алексеевадан тыш үз авырлык категориясында җиңүчеләр Евгений Горшкова, Илсөяр Җиһаншина, Эвелина Нестерова һәм Анжела Закирова. Башка кызлар белән чагыштырганда Анжела Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегендә ноябрь азагыннан гына шөгыльләнә. Моңа кадәр ул малайлар белән бергә милли көрәш белән шөгыльләнгән. В протяжении 4 лет я занималась национальной борьбой среди мальчиков. Потом я перешла вот сюда и занимаюсь здесь. Мы ездили на пояса среди девочек в город Нурлат. На Татарию я там заняла 2 место. Потом ездили в Муслимово на пояса, я там заняла 1 место. Республика күләмендә җиңүче булган Эвелина Нестерова ирекле көрәшкә кадәр 6 ел гимнастика белән шөгыльләнгән. Раньше занималась спортивной гимнастикой. В какой-то момент я поняла, что вольная борьба. Элек гимнастика белән шөгыльләнә идем. Ирекле көрәш хәрәкәтләре белән ошый икәнне аңладым. Елдан артык шөгыльләнәм. Иң беренче көрәш медале җылылык хисе уята. Ярышларда, келәмдә көндәшнең дә түгел, үзебезне дә җиңү ошый. На соревнованиях мне очень нравится то, что мы преодолеваем себя. На ковре мы боремся не только с соперником, но и с самим собой. Хатын кыз өчен спорт бик файдалы. Ул озаграк сәламәт, төс һәм шибәр булып калырга ярдәм итә. Нинди генә спорт түрен сайласагыз да, иң мөһиме тәҗрибәле тренер белән шөгыльләнү. Бары шул очракта гына спорт сезгә файда китерәчәк. 24-26 гыйнварда Буа шәһәрендә ирекле көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелегендә бронза яулаучылар Никита Малышев һәм Карина Әхмәтова. Әлмәт спортчыларына Идел буе федераль округы беренчелегендә дә уңышлар телибез. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.